Чираттагы матур кытлау хатыбыз нәни кояшчык Хабибуллина Азалия Радиковнага юлланыр. Бүген әлеге гүзәл кызга 1 яшь тула. Шушы беренче җитди тантанасы белән ихластан аны әтисе Радик Ринатович, әнисе Ләйсән Рустамовна, бабасы Рөстәм Якубович, әбисе Алсу Рафатовна, бабасы Ринат Касымович, әбисе Гөлнур Дәүлетшевна кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Алладан бүләк булып иңдерелгән җимешебез бүген 1 яшен каршылый. Әле яңа гына күкрәгемә кысып алган сабыемның беренче сүзен, тешен көтеп алган идек. Тизрәк үссә әле дигән көннәр дә бар иде инде бу шук шаян алтыныбыз белән. Менә кабул булган, тыймадык та. Үзе тулы бер кеше сыман йөгерә йөреп, нидер сөйләргә тырыша. Бар нәрсәне дә аңлап торган, фәрештә күңеле белән яшәгән нәниебезне барыбыз да бик үлеп яратабыз. Ул бар зат белән дә кызыксына. Аның шат елмаюы беребезне дә битараф калдыра алмый билгеле. Ул елмайгач, безнең өебездә кояш уянган сыман була. Әзрак тавышы чыкмый торса, йокыга киткәч сагындыра куянчыгыбыз. Бер сүз белән әйткәндә, бар яшәешебезнең мәгънәсенә әверелде бик тиз ара. Йөрәк парабыз. Кытлыйбыз сине матур бәйрәмең белән. Раббым үзе сиңа, әтиле-әниле, бар якыннарың, әби-бабаларың янәшәсендә бәхетле, шатлыклы булып, мәхәббәткә төренеп яшәргә язсын. Алда киләчәк гомереңдә балачаң шикелле үк әкияти матур булсын. Үлеп сине сөябез җимешебез. 1 ел элек аваз салып, син тугансың дөньяга. Азалия дип исем бирдек, иң дә гүзәл балага. Күз карашың бәхет исти, елмаюың шатлыкны, ничек инде яратмаска шундый алтын балыкны. Шак-шак кына 2 якка авыштырып йөрисең. Бу тормышның бер генә дә усаллыгын белмисең. Күңелең саф, кирләнмәгән. Бу озак шулай булсын. Бүген бәйрәмең көнендә өебез шатлыкка тулсын. Күз нурыбыз, тәбрик итеп сиңа бәхет телибез. Сине Алла бирсә һич тә кимсетергә бирмибез. Үсеп җиткәч сөенешебез, кызым, язсын булырга. Исәнлектә, иминлектә, гел бәхетле булырга. Азалия, син әлегә мин укыган бер сүзне аңламасаң да, бел, синең якыннарың үлеп яраталар. Әтиле-әниле булып, тәүфыклы, иманлы бала бул. Алдагы җирдә бары синең өчен кабул итеп ала иде. Карашынан гөлләр читкә тайпыла.